Demir şakrım jirden illedek Birinchi kosmik kорабль Татарстанның Иске Сапмак дигән авылга төшеп торган була. Күтәрелде тәлинкә, кайда булса бар инде күргән аны. Хәйран булам чыкка шурамга, цирк йөртен күрмим бер кайда да. Әздә калмаган дуслар бушлыктары. Сораган идең кичә, хәзер мине чарга. Ник барым сиңа ошамадым, кайда инде хәзер тәлинкәң, кайтар микән тизән генә әйләнеп. Яшь күзләремдән яшь тама, кинәт барысы аңлашыла. Туган йолдызыңа киткәнсең очып. Demir şakrım jirden illedek